Мында да авыл жеңілді. Тұташ маргиналь коплам. Яшауы рахат түгел. Яшау şu деген сөз, что ли? Менә бу файдалы һәм кирәкле стресс. Монда дуңгызлар яши. Минем кешелектән күңелем кайтты. Пронесло. Ну без бит дала кешеләр. Всё. Син шушы илдән килдеңме? Син начар. Бүген без ниһаять урама чыгара булдык. Ике чыгарлыш студияда бикләнеп ятканнан соң һәм бу юкка түгел. Безгә без урама чыктык. Чөнки без шәһәрдәге стресс турында сөйләшәбез. Һәм без Мәрҗани урамында хәзер. Менә ул китап, без шушы китапка нигезләнеп сөйләшәчәкбез бүген. Шәһәрдә стресс турында гына булмас инде, ул бераз күпмедер стресс турында да сөйләшеп алырбыз башында. Аннары шәһәр белән авылны әзрәк чагыштырырбыз бәлки. Һәм шәһәр кешесе иңеш очраша торган стресс чыганаклары турында. Бу китапның авторы Мазда Адли, мин исем фамилиясын дөрес әйттем дип өметләнәм инде. Ул психотерапевт, Берлинда яши, эшли һәм ул стресс китерә торган ниндидер психик тайпылышлар, авырулар юнәлешендә эшли, депрессия, биполярное расстройство һәм башкалар белән һәм кешеләрнең стресска каршы тора алу үзенчәлекләрен өйрәнә. Һәм аның менә бу китабы гомумән стресс турында гына түгел, шәһәр кешесенең нинди стресс кичерүе турында һәм аны ничек хәл итеп булу турында. Ну, шәһәрдәге тормышны бераз тикшерү турында кебек бераз. Бу китапта ул шулкадәр күп кырлы, киң кырлы. Ул анда шәһәр кешесе белән авыл кешесен дә чагыштыра. Берлин кешесе белән Нью-Йоркта яшәүче кешене дә чагыштыра. Ул сәламәтлек саклау мәсьәләләренә дә кагыла. Авыл кешесе сәламәтрәкме, әллә шәһәр кешесе сәламәтрәкме дигән темага кагыла. Һәм миграция мәсьәләләре турында да яза ул. Кыскасы, бик киң итеп алынган һәм миңа калса бу китапны теләсә кайсы җиреннән укып була. Ну, теләсә кайсы бүлектән башлап укып була. Ул хәтта ниндидер мәкаләләр тупланмасы кебегрәк тә күренә. Һәм мәкаләләр генә түгел, интервьюлар да ул төрле шәһәрләрдә яшәүче, төрле һөнәр ияләреннән интервьюлар ала. Шәһәр тормышының үзенчәлекләре турында. Архитекторлардан булсынмы, рәссамнарданмы, психологларданмы һәм башкалар. Башта стресс турында сөйләшеп китәргә кирәктер инде. Ну, без сөйләшмәсәк кичердек инде аны бераз. Порядочно бүген. Әйебез. Ничектер тепличный шортлардан нигә чыккач, кыенлыклар орта съемка вакытында һәм шуңа күрә стресс та орта. Мин бу китапны 2 тапкыр укыйм инде, икенчесен укып бетерә алмам. Беренчесен мин аны ковид вакытында укыган идем. Мин аны шундай тәртиптә күренә әле. Синеке бит китапханәдә алынган, мин сатып алдым. Ковид вакытында изоляциядә ятканда мин сменадан заказать иттем. Ул вакытта урама чыгарга ярамый иде әле. Курьер миңа китереп бирде шу китапны. Күрәсең, шәһәрдәге стресс турында укырга белдем. Тагы да үземнең хәлемне начар әйтер өчен 2 ай буе шәһәрдә яткан арада. Һәм бу китапны укыган чыга кадәр беренче 2 бүлеге, әле беренче бүлеге генә шунда аның гомумән стресска багышланган. Шәһәрдә генә түгел. Һәм минем әзрәк кенә ул монда үзгәртте фикерләвемне, күз аллавымны стресс турында. Чөнки мин стрессны бортик негатив яктан гына күрәм. Синең өчен ничек иде стресс? Бу китапны укыганча кадәр. Минем өчен ул миннән ничек аңлыйдым. Стресс ул ниндидер әзер булмаган шартларга эләгү. Син анда эләгергә әзер булмаган. Һәм син аңа синең беренче реакцияны көтүең кебек, ничектер шулайрак аңлыйдым мин аны. Минекедә негативнырак булгандыр инде. Син әзер булмагач, син бит инде югалып каласың. Менә шул иде минем өчен стресс. Бик грубо әйткәндә, комфорт зонасыннан чыгу кебегрәк инде шулай. Наверное, стресс минем өчен шул булгандыр. Бортик негатив яктан гына карыйдым бу сүзгә, начар, кирәксез, непродуктив әйбер дип. Монда автор әйтә стрессның мөһим һәм кирәк булуы турында. Һәм ул стрессны 2гә бүлеп карый. Беренчесе мизгел стрессы, шундый мгновенный.
острый дип әйтәйин инде ул аны, ә икенчесе хронический стресс. Һәм нәкъ менә беренчесе аның файдалы һәм кирәкле, ә икенчесе зыянлы. Беренчесенең ни өчен файдалы икәнен аңлатканда, ул эволюция барышына мөрәҗәгать итә. Кеше исән калсын өчен аңа тиз реакция кирәк булган, стресс кортизолны арттыра, кеше тизрәк йөгерә, тизрәк хәрәкәтләнә ала һәм ниндидер куркынычлардан кача ала. Һәм анда ниндидер яңа күнекмәләр ныгый дип әйтимме соң инде, яңа дәрәҗәгә чыга, ниндидер һөнәрне өйрәнгәндә мисал өчен. Һәм монда төп шорт әлеге стрессның кыска вакытлы булуы, тиз булуы һәм көчле булуы. Бер тапкыр ниндидер каршыңа жануар чыкса инде мисал өчен. Хәзер безнең жануарлардан качып йөрисе юк, әмма шуңа охшаганрак стресс кичерәбез без. Мисал өчен шулай ук ниндидер көтелмәгән ситуацияларда инде. Монда автор мисал әйтеп китерә, ниндидер викторинада катнашканда мисал өчен сиңа тиз генә җавап бирергә кирәк, тиз реакция сакларга һәм гомумән актив булырга. Син беренче әйтмәсәң, башка кеше беренче әйтәчәк һәм син менә шулай торырга тиеш. Һәм бу тапшыру, мисал өчен ниндидер тапшыруда төшәсең дейин син викторинада, аны төшереп бетергәннән соң ул стресс бетте. Ул шунда калды, ә син үзеңдә ниндидер яңа нәрсәдер формалаштырдың инде кыскасы. Нәрсәгәдер өйрәндең һәм киләсендә сиңа җиңелрәк булачак. Мин уже аңладым, үземнең шәһәр кешесе түгел икәнен. Чөнки миңа мисаллар килә. Мисал өчен нәрсә ул кыска вакытлы стресс. Ул көтүдә сыерның качуы. Син шундый күрдең, сыер качмакчы була, чабасың артыннан. Куып җитә алмыйсың, чабасың. Калса идеальный стресс. Мин нишләп уйладым? Мин автор китергән вариант искә төште инде минем. Икесендә дә аның ул кыска вакытлы, аның нәтиҗәсе бар. Һәм син шул вакыт үткәннән соң кире кайтып, аны анализлый аласың, күз алдына китерә аласың, нәрсә ничек булганын. Ни өчен качты ул? Ни өчен? Мин траекторияны дөрес исәпләмәдем. Юк, синең очракта бәлки алай уйлап та булмыйдыр. Викторина очрагында дип әйтик инде. Менә бу файдалы һәм кирәкле стресс. Ул булырга тиеш. Икенчесе ул хронический стресс, узак вакытка сузыла торган, шишелеше булмаган күпчелек очракта. Монда шулай фоново бара торган. Һәм кеше үзендә казынмый торган кеше булса, еш кына ул аның сәбәбен дә аңламаска мөмкин. Сизмәскә мөмкин. Аңа авыр, ни өчендер ул шундый ачу чыга, эче поша аның. Киеренкелек сизә, бәлки ул раздражительный әйләнәдер башка кешеләргә карата. Башкалар сизә, үзе ачыктан-ачык сизмәскә дә мөмкин инде ул әйберне. Шәһәр мисалында әйткәндә, ул, мәсәлән, син бер тапкыр бик көчле пробкага эләктең ди юлда. Бер тапкыр гына булганда, ул ничектер ярар, нормально. Әгәр дә ул синең ойлар буе барса, син гел бер үк юл белән эшкә барасың, гел бер үк төрле пробкага эләгәсең, һәм гел синең башыңда җитшәмме, юкмы? Соңга калмыйммы бүген, юкмы? Эссе көнне булса, син уйлыйсың, пиштем, һава җитми, рәхәт түгел, ник тупить итеп басып тора инде бу каршыдагы машина. Кыскасы, көннәр һәр көн саен бер үк төрле әйбер кабатлана, һәм менә бу әйләнә хронический стресска. Һәм син уже чыгып киткәндә, уйлыйсың стресс турында, һәм син алдан ук чыгып китәсең килмидер инде. Тагын шундай. Ул гел үзенең барлыгын искәртеп тора торган күренеш. Һәм менә бу бик зыянлы. Ул психик сәламәтлеккә генә түгел, нинди сәламәтлек бар безнең тагын. Физик сәламәтлек дип әйтәләрме? Тән сәламәтлек, гомумән сәламәтлек. Ул ниндидер депрессив халәткә китерүе бер хәл, ул шулай ук ниндидер психосоматика нәтиҗәсендә аш кайнату системасы белән проблемалар башланырга мөмкин. Монысына кирип китмик инде, кыскасы, бар яклап та җүнсез күренеш инде бу. Менә мондый гел кабатлана торган стресстан ничектер үзеңне сакларга тырышырга кирәк. Шундай ук стресс, мисал өчен, синең подъездда гел тәмәкисе булса, мисал өчен. Син ул юлны әйләнеп кирә алмыйсың инде берничек тә. Син тәрәзәдән кирә алмыйсың фатирыңа. Һәм син
менеп җиткәнче үзеңнең котыңа шул тәмәкисен иснәп менәсең. Һәм ничек бетерә аласың син аны? Бер ничек тә түгел. Син бер ничек тә бетер Бөтен аласың. урынга гына кеше. Син бер кеше белән сөйләшә аласың, тәмәке тарта торган, зинһар өчен урамга чыгып тартыгыз әле дип. Ярар көч хәл белән ул ризалашты ди. Икенче ризалашты, икенчесе бик матур итеп сине ерак карап җибәрде. Üçüncüsü тыңлап тормады, борылып кирип китте. Син анда ризалашып подпислар җыеп биргән урада анда 60нчы кеше килеп яши башлый тәмәке тарта торган һәм ахыр чиктә син бер нәрсә дә үзгәртә алмыйсың кебек килеп чыга. Ну, мондый ситуацияларда минем күз алдыма килә бар тик бер вариант ул китергә. Ну, әгәр дә ул һәр кешенең ниндидер терпимость дәрәҗәсе, ой, ниндидер терпимость дәрәҗәсе бар бит инде. Ошол тапмады. Ошол юкында. Һәм һәр кеше үзенең менә шул түземлелек дәрәҗәсеннән карап эш итә инде. Мисал өчен менә монда автор шулай мисал буларак китерә. Азия илләрендә яшәүче кешеләрне Гонконг шәһәрендә мисал өчен Токиода алар кысанлыкка, ниндидер айрым киеренкелек шартларына түземрәк. Әлбәттә, бу алар стресс кичермиләр һәм ул аларга психик сәламәтлегенә зыян китерми дигән сүз түгел. Әмма алар җиңелрәк кичерәләр улай берне. Һәм монда хәтта автор үзенең Гонконгтагы булган ниндидер күпмедер үткәргән вакыты турында сөйли инде. Гонконгта кешеләр бик тыгыз яшиләр һәм анда 50 меңгә якын кеше cage home дигән шундый читлек, бик груб әйткәндә читлекләрдә яши. Анда аның киңлеге 1,5 квадрат метр. Анда матрас һәм матрас тирәли ниндидер өстә кечкенә генә телевизор, полка һәм син менә шул матрас тирәли үзеңә әйберләр куясың. Чөнки 1,5 серьезно. Әйе. Анда кеше басып та тора алмый дигән, нормально. Ул анда сузылып ятып та тора алмый булып чыга. Ну, диагональ буенча ятып. әйе. Һәм әлбәттә ул кыен, әмма менә мондай күренеш киң таралган. Бездә андай әйберне күз алдына китереп булмас иде кебек хәзер һәр хәлдә. Кем белә? Ну, белмим. Ну, күпләп кеше юк инде. Алар шундый шартларга барырга мәҗбүр, чөнки аренда бәясе бик кыйммәт һәм аларның күбесе читтән килгән кешеләр. Вид на жительство алар өчен 7 ел яшәргә кирәкме соң анда, кыскасы ниндидер үзенең ниләре бар инде. Үзенчәлекләре, шартлары бар. Әйе, тәмәке турында сөйләшә башладык. Чөнки минем үземнең дә улай берне улай бер аша үтәм көн саен. Инде. Синдә тик менә мин уйлыйм, минем очракта бәлки мин ул кешеләр белән сөйләшә дә аландыр, әмма мин ул котлам кешеләр белән контактка чыгарга теләмим. Алар гадәттә, ну менә минем котта яшәүче кешеләрне әйтәм инде. Алар кичләрен чыгалар да баскыч янына, тәмәке тарталар, эчәләр, көлешәләр, һәм мин ул кешеләр белән элемтәдә булырга теләмим бөтенләй. Тик шул вакытта мин уйлыйм, бәлки миңа сөйләшеп караргадыр, бәлки аңлатып караргадыр. Менә шулай подъездда тәмәке тартуның жүнле әйбер түгел икәнен, һәм миңа уңайсыз икәнен, һәм башкаларга да уңайсыз икәнен. Һәм менә бу шулай ук бер шәһәрдәге стресс, шәһәрдә яшәүчеләрнең стресс күләмен, дәрәҗәсен киметергә ярдәм итә торган бер әйбер. Ул төрле социаль катламнарның, төрле берләшмә әгъзаларының бер-берсенә аркалары белән басып яшәмәүләре, бер-берсе белән аралашулары. Мәсәлән, аларның безнең белән аралашасы килмәгән шикелле, минем дә алар белән сөйләшәсе килми хәзер. Бәлки аралашу нәтиҗәсендә ниндидер компромисска килеп булыр иде, нәрсәдер уйлап табып булыр иде. Һич югы менә шушы микро шәһәрчек, шушы күп фатирлы йорт мисалында гына булса да. Синең тәмәке икәнен аңладың инде берсе, тәмәкесе икәнен. Нинди стресс чыганаклары бар синең өчен шәһәрдә? Иң нык борчый торганнары. Минем хәзер синеке кебек иң беренче үзем яшәгән район күз алдына килә. Мин анда күчтем 1 мартта. Һәм ул мин аңа әзер булмаганмын. Ул котышкыч неблагополучный булып чыкты. Анда бик күп сәрхүш кешеләр. Һәм мин кичә хәтта уйладым. Әгәр мин шешә тутмаган ир-ат очратсам, ул ниндидер
ғажайып күрініш булар кебек тоелганда. Һәм анда кычкыралар, бер туктаусыз кычкырышалар, мин көн саен күрәм кешеләрнең талашканнарын. Һәм чүп ташлыйлар. Үзләре анда подъездда да чүп, урамда да чүп. Мин башта күчкәч тә уйладым, плакатлар эләргә, шулай башта сөйләшергә уйладым. Аннары плакатлар эләргә уйладым. Аннары мин күрә башлагач, кешеләрнең ничек бер-берсе белән мөнәсәбәткә керүләрен, ничек аларның сөйләшүләрен, шул окырышуларын мин шундый курыктым. Һәм мин үземне сакладым, ахырысы бирештем. Чөнки, менә мин алар белән кисешкәч, аларның шулай бер-берсе белән шулай сөйләшүләре белән Өметсез тәэсир итешәсе килми һәм мин как будто менә алар юк кебек, үземне шулай тотасы килә. Күрмим кебек аларны. Үзеңдән нидер күп булында. Икенче яктан мин сизәм аларның миңа бик нык тәэсир иткәннәрен. Һәм хәтта үземне тотышыма түгел, беренче чиратта дөньяны күрүемә. Син аерым әйберләргә җиңелрәк карый башлау турында әйтәсеңме? Бер яктан җиңелрәк, икенче яктан күңел кайта кешеләрдән. Ничектер мин килдем. Шундый күзаллау барлыкка килде. Без барыбыз да тигез. Кешеләр, бүтән кешеләр дә тигез менә бу шәһәрдә яши, төрле кешеләр. Алар төрле эшләрдә эшлиләр, кайсылардыр эшләмиләр. Менә кызык хәл булды анда мин кергәч тә Сукбай белән очраштым безнең подъездда. Һәм аның белән сөйләштем хәтта, мин теләгән иманы приютка урнаштырырга, но ул теләмәде. Ул ниндирәк тонда сөйләште синең белән, нәрсә әйтте ул? Мин аның белән бик хөрмәтләп сөйләштем, сез дип. Аның мин үземә шундый ышаныч белән килгән идем, алдан приют белән сөйләшеп. Алар миңа әйттеләр, әгәр аңа медицина ярдәме кирәк булмаса һәм ул сәрхүш булмаса, без аны алабыз диделәр. Хәтта эштә бирәбез диделәр. Мин аның белән аңа килдем дә шулай дидем. Аннары карыйм, аның янында шешәсе тора. Мин күрмәгән идем аның сәрхүш икәнен, эчә икәнен. Ул шундый матур кебек тоелган иде миңа. Мин шундый әрәм булган бу абый дип уйлаган идем. Һәм син миңа бик дурфа айтып җавап бирде. Миңа аңлашым бик авыр булды. Кирәкме, өйрәтмә дидеме? Ул әйтте, "Чё мне жить нельзя, пить нельзя, жить нельзя, что ли?" диде. Һәм аннан соң бер-ике көн буе уйладым. Ничек ул яшәү шу дигән сүз, что ли? Һәм шуннан соң хәтта менә шушы кешеләр белән без бөтенебез бер үк төрле төзелгән, бер үк төрле корылган, без бөтенебез бер үк төрле кешеләр дигән нәтиҗәгә килдем. Һәм асылда безнең ихтыяҗлар бер үк. Һәм минем кешелектән күңелем кайтты, һәм мин кешеләрдән әллә ни өмет итми башладым. Бер яктан җиңеләйде, икенче яктан белмим, бу хәерлегә түгелдер Синең бу сөйләүен тыңласаң, син бер коточкыч неблагополучный районда яшисең шикелле. Һәрхәлдә алай ук түгел ул. Бәлки син бик зур шундый Мин теплицадан чыкканмын дип уйлыйм. ожиданиялар белән. Менә ожиданиялар юк иде бит. Мин просто чистада яшәп ияләшкәнмен инде. Авылдан, белмим. Минем күзгә моңарчы күрмәгән инде ул. Мин теге ал күзлекләр белән йөргән. Минем үземнең дә хәзер фатир снимать итеп торам. Мин яшим Горки метро станциясе тирәләрендә. Һәм шундый хәл булды минем. Һәрхәлдә мин алай теге сәрхүшләрне ул кадәр еш очратмый, ул гадәттә бер үк кешеләр, мин аларны таный башладым буга инде. Әмма алар коточкыч күп түгел, әмма башта миңа бик авыр иде. Мин менә 1 ел була анда күченгәнемә. Әмма менә бу китапта да автор әйтә аны, кеше шәһәрдә үзен тынычрак һәм иркенрәк хис итә башласын өчен ул үзен
Біріншіден ул контакт тойырға тиеш, ул шәһәр кешеләре белән үзендә вовлеченность булырга тиеш, шәһәр тормышында катнашу теләге булырга тиеш, һәм ул үзенең нәрсәгә дә булса тәэсир итә алуына инанырга тиеш. Ягъни беренчедән үзенең ышанышы һәм теләге булырга тиеш, икенчедән шәһәр аңа шундый мөмкинлекләр бирергә тиеш. Мисал өчен хәзер айрым ишек алларын рәтләү төзекләндерү буенча шундый программалар бар бит инде, тавыш бирергә була мисал өчен. Һәм менә бу шундый гади бер кичкенә генә мисал инде шуның шәһәр тормышын яхшыртуда катнашасың, һәм син үзеңне шушы шәһәрнең бер өлеше итеп тоясың. Үзеңнән ниндидер нәрсәдер рәтли ала торган кеше итеп тоягач, сиңа җиңелрәк һәм рәхәтрәк бу шәһәрдә яшәргә. Минем мисалда мин башта бераз кыргыйларчарак тоттым кебек үземне, һәм шул 1-2 сәрхуш аркасында гына гомумән бу йортта яшәүче кешеләр турында начар фикер формалаштырдым мин. Һәм берсендә мин лифтка кергәч, минем белән керде бер абый, һәм ул минем белән исәнләште. Миңа ул бик сәер булды, чөнки алдагы фатирда яшәгәндә Оренбургский трактта анда ала исәнләшү юк иде беркем белән беркайчан да. Һәрхәлдә ул үзәккә якынрак урын иде, анда ничектер чистарак, пөхтәрәк иде, анда мотор паркта ясап куйганнар иде, сквер ясап куйганнар иде. Монда мин шундый аптырадым, шулай ступор булды минем әзгенә. Һәм соңыннан мин үземдә исәнләшә башладым. Барсы белән дә диярлек инде. Ишек алдына чыккач, андагы җыештыручы, ишек алларын җыештыручы апа белән исәнләшәм. Лифтта анда балалар белән керсәләр, алар белән исәнләшәм. Һәм ничектер мин үземне бу урынның бер өлеше итеп тоя башладым, һәм миңа монда яшәргә җиңелрәк була башлады. Менә пөхтәлеккә, чисталыкка килгәндә, алай вроде кутышкы шәйбер юк, нәкъ менә мин яшәгән йорт тирәсендә. Мин метрога эшкә барам, ишек аллары ашында менә куркыныч әйберләр күренә. Тәрәзә төпләрендә тәмәке төпчекләре бик күп. Хәтта мин аны берсендә Инстаграмга да керткән идем әле, ул вакытта әле агачлар яфрак ярмаган иде. Кемдер тәрәзәсеннән чүпрәкләрен аткан инде һәм агачка эленеп калган идән чүпрәге, табак савыт юа торган губка, өстәл сөртә торган чүпрәк, кыскасы менә 4 чүпрәк эленеп тора шунда агачта. Миңа ул шулкадәр бизәгәндер. Куркыныч булды, обидно булды, ниндидер әшәкелек уянды иштә. Һәм мин дә уйлаган идем ябыштырып куярга шул минең йортның кирпичнигенә, диварына, монда дуңгызлар яши дип. Аннан уйладым, бу эмоциялар, бу проблеманы хәл итми. Әгәр дә минем ниндидер кимчелегемә менә шул рәвешле тотып күрсәтсәләр, минем үземне яхшырту юнәлешендә бер нәрсә дә эшлисе килмәс иде дип уйлыйм. Әгәр дә миңа әйтсәләр, син менә шундый дип. Мин хәтта үземнең шундый икәнне белә торып та, минем үзгәрәсе килмәс идедер. Әмма мин ул кешеләр белән турыдан-туры кисешмим, шуңа күрә әле нәрсә эшләп буласын мин күз алдыма китерә алмыйм менә бу әйберне хәл итер өчен. Һәм тем более мин анда әле 1 ел гына яшим, ул кешеләр анда күпме яши торганнардыр инде. Һәм бераз гына ул кешеләрне күзәтергә, Тыйнак булсаң тыйнак бул. Күзәтергә, алар белән аралашырга бәлки, аларны бераз аңларга кирәктер башта. Ниндидер аңлау омтылышыннан башка, аларга төртүп күрсәтеп кенә сине үзенең ниндидер пычрак эшләренә борынны төртүп кенә, ул бит инде аны эшләүдән туктамый. Пси белән кешене чагыштыру дөрес түгел инде, әлбәттә. Вот. Мин аңларга тырыштым. Юк, даже тырышмадым, мин ничектер ялгыш кына килеп чыкты ул. Но алар бөтенесе авыр эштә эшлиләр инде. Һәм юк, давай, бу слишком пессимистично. Просто дөнья Бик авыр. начар, авыр, яшәүе рәхәт түгел. Ничектер хәл итәргә кирәк бисен, ничектер яшәргә кирәк шуны. Мин аңладым аларны. Шуңа мин аны бөтенләй осуждать. Син менә кичә генә әйткән идең, подъезд төбендәге тышкы якта, шул ишек алды өлешендә нәрсәләрдер утыртып карыйсы килә дип. Мин әле уйладым, менә бу да яхшы идеядыр дип. Әлбәттә инде алдан ук әзер булып, аны бу кайлендерәчәкләренә.
Үзең эш ялган ниндидер кичкенә эштән башлап. Мен бик кызык тоелган иде. Шушы авторның бер пациенты улаңа ул күчеп килгәч шәһәргә бик стресс кичерә инде шулай аңа авыр була. Ул әле төзелеш янында яши. Бөтенесе бер юлы шулай килә дә инде аңа. Аның адаптация бара шул ук вакытта һәм ул аңламый ни өчен икәнен. Һәм шушы Мазда Адли аңа киңәш итә, каядыр катнашып карарга, һәм ул скрипкада уйный башлый. Ниндидер җирле нидәме? Оркестрда. Ниндидер оркестрда. Һәм шуннан соң аның барсы да яхшыра. Миңа бик ошады менә шул нәрсә. Ягъни катнаша алу, вовлеченность. Шул хәл итә бөтен нәрсәне. Шәһәрнең, авыл белән чагыштырганда, автор фикеренчә шәһәрнең шундый бер зур өстенлеге ул кешеләрнең русча әйткәндә клуб по интересам буенча берләшә алулары. Син үзең өчен яңа әйбер таба аласың, өйрәнә аласың яңа әйбергә бик җиңел һәм яки киресенчә үзең өчен моңарчы да кызык булган шөгыль белән кызыксынучыларны табып, алар белән ниндидер шундый түгәрәк оештыра аласың, яки инде булганына кушыла аласың. Һәм ул сине, хәтта син ялгыз яшәсәң дә, ялгыз түгел итеп хис итәргә ярдәм итә торган әйбер. Ул менә яңадан кире кайтсак, авыл һәм шәһәрне чагыштыруга бәйле. Ул бер вакытта да авыл җиңми аның чагыштыруларына. Минем шул ачуны чыгарды. Мин бөтенләй ачуны чыгарды. Мен шул ачам, монда да авыл җиңелде, монда да авыл җиңелде, монда да авыл түгел. Әйе, ул бит башта ук әйтә, мин бик яратам Берлинны ди, мин бик яратам шәһәрдә яшәргә ди. Һәм ул интервью алган кешеләр барысы да диярлек шулай ук шундый бер тавыштан без бик яратабыз шәһәрдә яшәргә. Калса аның бу китабын нәкъ менә шушы шәһәрне яратуы өстеридә инде. Менә кызык итә. Чөнки ул чынлап та ярата, күренеп тора аның шундый җылы ярату кичерүе аңа карата. Тик мин аның күп фикере белән килешәм авылга бәйле. Мисал өчен, авылда анонимлык юк дәрәҗәсендә, шәһәрнең бер аны һәм уңай як, һәм тискәре як дип әйтеп була инде. Анонимлык бик зур. Син теләсәң халык агымында югала аласың, синең йөзең юк, теләсәң син яннан чыга аласың. Һәм синең тормышың турында, аның нечкәлекләре турында теләсәң син аны үз эчеңдә генә саклый аласың. Ул җирендә анонимлык юк дәрәҗәсендә, синең тормышың турында бөтен әйберне беләләр. Һәм аның уңай ягы, сиңа кирәк вакытта ярдәмгә киләләр, синең нинди хәлдә икәнеңне белеп торалар. Һәм син ташламыйлар. Үз урының бар. Ничектер син үзеңне шуңа бәйле рәвештә кирәкле итеп тә хис итәсең. Нинди булуыңа карамастан. Һәр кешенең үз функциясе бар. Әйе. Һәм менә шул бергәлекләр инде. Ниндидер авылда клуб по интересам оештыру катлаулырак. Килеп утырдың бер үзең. Әйе. Әйдәгез. Конырдан чакырдың гүзәл. Ул Бонда туган. Ул шәһәр кичкенә генә. Так что ул белми авылда яшәүне. Үзе өйрәтеп утыра. Сүгеп утыра авылны. Авылның сәламәтлеккә килгәндә, монда инде әлбәттә шәһәр өстенлерәк, чөнки сәламәтлекне саклау мәсьәләсендә инде. Әйе. Ул алай теге кистереп әйтми, авыл кешеләре сәламәтрәк, шәһәр кешеләре нирәк дип, әмма офиста күп вакытын уздырган кешеләр әлбәттә инде аларның сәламәтлекләре ешрак какшый, физик сәламәтлекләре ансы дөрес. Әмма менә ниндидер ашыгыч ярдәм, машинасы чакырырга кирәк булганда, хирургия мәсьәләләрендә, ниндидер дәвалану кирәк булганда, шәһәр кешеләренең мөмкинлекләре күбрәк һәм алар ул мөмкинлекләрне тизрәк алалар. Ул кешесенә ул мәсьәләдә катлаулырак. Менә психик сәламәтлеккә килгәндә, ул шәһәр кешесе күбрәк стресс кичерә дип әйтми инде ул аны. Психик авыруларга ешрак бирешәләр дип әйтә. Әмма бу
ауыл кішісінің ул турда ойланмауына бәйлидир, бәлки көпмедир. Әлбәттә инде ауыл жерінде ул кадәр кискен турмый, андай социаль стресс, тышкы стресс, ниндидер кысанлык юк, тавыш ул кадәр көчле түгел. Әмма шул ук вакытта табигый барыбыз да кичерә торган гаилә эчендә яки башка стресслар бар бит инде. Ауыл кешесе ул кадәр уйламый ул турда. Миңа калса бу нигә бәйле? Депрессияга һәм башка шушы ничек әйтә, стрессозависимый диагнозларга, авыруларга психик. Чөнки, менә шәһәрдә без чынлап та көн саен кичерәбез ул стрессны һәм бер туктаусыз. Автобус вакытында килмәде, син соңга калдың, син йөгерәсең каядыр. Көн саен булган ди хәл. Һәм син ишетәсең бер теләмәгәндә кешеләрнең талашканын, һәм син алардан берничә кача алмыйсың. Авылда ничектер син вакытың юк, наверное. Без монда бер туктаусыз бер урыннан икенче урынга күчәргә тиеш. Авылда ул физик эш. Һәм син вакыт юк шикелле, депрессиягә кирип китәр өчен. Һәм синең авылда менә теге кыска вакытлы стресс булса ниндидер, аннан ял итеп торырга, качырга, үзең белән калырга мөмкинлекләр күбрәк шикелле. Синең якында табигать, синең бүтән җиреңдә табигать әйләнә-тирәдә. Син анда су буена төшеп менә аласың, анда каядыр утырып тора аласың һәм әзрәк кенә үзеңнең ресурсларыңны тәртипкә китерә аласың инде. Шәһәрдә алай итү кыенрак һәм яшеллек бик кирәк дип әйтә автор шушыңа бәйле рәвештә. Һич югы менә шул ниндидер злополучный районнарда агачлыклар, менә матур итеп утыртып куелган агачлыклар күбрәк кенә булса, шул районда яшәүче бала мәктәпкә барганда күбрәк шундый яхшы итеп матур итеп утыртып куелган агачлар яныннан үтсә, ул барбыр күпкә яхшырак аның психик сәламәтлеге өчен һәм бу дөньяны кабул итүенә яхшырак тәэсир итә. Әгәрдән дә бөтенләй таш биналар, таш диварлар гына булу белән чагыштырганда. Да, балалар дигәннән шундый кызык фикер бар иде. Яхшы шәһәр ул балалар өчен яхшы шәһәр дигән. Һәм анда шундый проект булган. Шәһәрне 90 см биеклектән караганнар. Чөнки нәкъ менә шушындый биеклектән күрә шәһәрне 3 яшьлек бала. Һәм Ослода бу китергән тротуар янындагы куакларны тәбәнәк итеп кичүгә, мәсәлән, балаларда бөтен нәрсәне күрә алсын өчен. Һәм чынлап та балалар өчен уңайлы итеп эшләнгән шәһәр, ул бөтен кешегә уңайлы була. Һәм менә гомумән идеаль шәһәр турында сөйләшкәндә, ул нинди шәһәр ул, гомумән идеаль шәһәр нинди шәһәр ул дигән сорауны, синең өчен идеаль шәһәр ул нинди шәһәр дигән сорауга алыштырырга кирәк дип әйтә. Кеше үзе өчен более-менее яхшы туры килә торган шәһәрне таба ала. Шәһәрнең шундый урынын таба ала. Ул әйтә инде ниндидер яңалыкка омтылучан кешеләр, экстравертлар, кеше белән аралашырга яратучылар, яңа белемнәргә мохтаҗ кешеләр күбрәк шәһәрнең үзәгендә яшәсәләр яхшы. Алар күпчелек шулай әйтәләр дә, әгәр дә мөмкинлекләре булса. Кеше белән аралашудан бик тиз арый торганнар, үзләре генә вакытны үткәрергә ярата торган кешеләр, алар инде шәһәрнең читендәрәк урнашалар. Һәм бу шундый үзеннән үзе катламнарга бүленүне хасыл итә. Тагын кызык иде аның күзәтүе көньяктагы һәм төньяктагы шәһәрләр турында. Төньякта кешеләр тизрәк һәм пунктуальрак булсалар, көньякта киресенчә. Чөнки күрәсең, җылы һава кешене шулай расслабляет, шундый иркенрәк тота башлый үзен. Һәм күптән түгел мин Дагестанга барып кайттым, 100% шулай. Чөнки кай вакытта безгә әйтә иде андагы абый, мәсәлән, мин киләм сәгать 8-гә, һәм ул килә 10-га. Һәм мин алып киләм җиләкләр, хәзер алып киләм. Ул вакытта сәгать 9, һәм ул сиңа алып килә анда сәгать 2-дә. Шулай. Була.
шәһәр ритмы менә күп кешенең стресс кичерүенең бер сәбәбе ул шәһәр ритмына туры килә алмауда. Мәсәлән, мин үземнең чабарга мәҗбүр икәнемне тоям. Әмма минем чабасым килми. Тик мин барбыр үземә карата таләпчән һәм төгәл булырга тырышам. Башкалар алай эшләмәсәләр, минем бик нык ачуым чыга. Вакытында килмәсәләр анда сөйләшенгән урынга. Белмим, моңа бик күп әйберләр тәэсир итә инде. Эш графигы иң беренче чиратта. Синең төгәл эш графигы бар икән, син алай иркенәй йөри алмыйсың инде. Мисал өчен фриланста йөргән кешеләр алар бәлки җиңелрәк тоталардыр үзләрен. Ул кадәр пунктуаль түгелдер. Расслабляться итәсе килә вакыт ягыннан. Әмма бу impossible шикелле. Шуңа сиңа ошый Чебоксар. Әйе. Карамны исемә төште. Минем өчен мин күргән шәһәрләрдән иң идеаль шәһәр ул Чебоксар шәһәре. Мин кадәр күп шәһәрдә булганым юк инде. Мин бик аз сәяхәт итә торган һәм йөри торган кеше, кызганыч. Әмма мин булган шәһәрләр арасыннан менә шушы шәһәр минем аеруча күңелемә кереп калды. Һәм мин аны нәрсәсе минем күңелемә ятты ул шәһәрнең беренчедән машиналар ул кадәр күп түгел, Казан белән чагыштырганда. Юллар ул кадәр киң түгел. Безнең бит инде пробкалардан котылыр өчен юлларны киңәйтергә тырышалар, юлларны киңәйтү киресенчә хәлне катлауландыра дип аңлыйм инде мин. Машиналар саны арта барбыр һәм барбыр пробка булачак. Ниндидер башка юллар эзләргә кирәк. Сәпит, әйе. Сәпит юллар ясалсын һәр өчен. Әйе, үзәктә генә түгел. Безнең шәһәрдә сәпиттер. Тоже impossible. Беренчесе менә шул. Чебоксар шырагында, икенчесе ул биналарның артык биек булмавы. Мине Казанда менә улай бер раздражает. Ул кадәр биек дә түгел инде, Мәскәү шикелле түгел бит инде. Казанда менә Казанда ул турыда уйламыйм, авылга кайткач мин аны сизәм. Шулай кич белән чыгасың, карыйсың йолдызларга. Бөтенләй бер күренә. Шундый рәхәт, тик калкылыклар күренә кайдыр вообще ерактагы. Шундый рәхәт икән ул. Без бит дала кешеләре, ни өчен без яшибез шушы күп катлы йортлар белән. Әйе, менә шул йортларның тәбәнәк булуы сиңа синең күз алдыңда күбрәк манзара киңрәк, күбрәк төрлерәк әйберләр күрәсең. Һәм син үзеңне шәһәр пропорцияларында ул кадәр кырмыска кадәр кичкенә итеп туймыйсың. Синең кыйммәтең бар, синең гәүдәң бар, син ул кадәр кичкенә түгел. Син йөри аласың бу шәһәрдә. Шәһәр сине басмый үзенең зурлыгы белән. Мин котым шар идем, мәсәлән, мин Нью-Йоркка барсам, андагы биеклектән. Шул һәм яшеллек, үзәк урамнарда да яшеллек күп. Һәм суга ачык чыгу юлы булуы, Иделгә. Әлбәттә безнең бар инде, Кабан бар, Казан елгасы бар. Әмма Идел бит инде ул, киң бит инде ул, син анда шулай. Критерийлар гүзәл өчен идеаль шәһәр. Анда Идел булырга Иделгә ачык чыгу юл. Әйе, һәм ул шәһәр үзәгенә булдыра алганча якын булырга тиеш. Менә шул. Без бу тема турында үзебез генә менә булай сөйләшеп утырганчы, әзрәк белдеклерәк кешедән дә фикер алышырга булдык. Һәм без Гүзәл Әхмәтгәрәйнең фикерен алырга булдык. Гүзәл Әхмәтгәрәй ул Кабан күленең бу елгы җәйге кампаниясе кураторы һәм гомумән бик актив кеше, шәһәр тормышында актив кеше, урбанист дип тә әйтер идем. Ул Шаулда да бик күп эшләде, Казанда да бик актив. Кыскасы, аның фикерен безгә кызыклы булды. Фикерем белән шуңа күрә хәзер Гүзәлне тыңлыйбыз. Мин үзем шәһәр кызы һәм һәрдаим шәһәрдә яшәүне алга сөрәм. Һәм шундый фикер бар, стресс ул шәһәрдә генә бар. Авылда һәрвакыт инде идеаль тормыш, син анда табигать янында яшисең, күршеләреңне беләсең, шундый теге ябык комьюнити булып яшисең һәм нигездә син стресска дучар булмыйсың. Ләкин минемчә ул кешенең үзеннән дә тора беренче чиратта, чөнки стресс ул универсаль күренеш һәм ул
барып кайта шул кешеләр арасындагы мөнәсәбәткә. Без гаилә арасындагы мөнәсәбәтләрдән стресс кичерә алабыз. Анда без белмим, әнинең таләпләренә туры килмибез. Аннары ниндидер егет белән кыз арасында да шулай булгалый стресс кичерәләр, ниндидер конфликтлар. Аннары ул бар эштә, әлбәттә, укуда һәр даим андый очраклар булып тора. Һәм минемчә шәһәрдә ниндидер бәлки кешеләр арасында гына түгел, тышкы факторлар да бардыр. Монда тормыш ритмы бераз бүтәнрәк, син һәрвакыт ашыгасың, син ниндидер җәмгыятьнең таләпләренә туры килергә тырышасың, син һәрвакыт продуктив булырга тиеш, син елмаерга тиеш, ниндидер авырлыклар кичерергә тиеш түгел. Һәм шул ашыккан ритм арасында кешеләр бер-берсе белән бәрелешәләр дә, һәм ниндидер конфликтлар туа, һәм син телисеңме, теләмисеңме, ул стрессны кичерәсең. Ул ашык мисаллардан менә яңа гына ни эшләптер монда ашыкканда минем такси кушымталары бөтенесе эшләми башлады. Һәм шуңа күрә соңга калу хисе, команда алдында ниндидер җаваплылык тоеп стресс кичерү, ул һәр даим була торган хисләр. Чаралар оештырганда шулай еш кына кешеләр нигездә ниндидер уңай сүзләр әйтәләр, ләкин һичшиксез алар арасында була бер кеше, аңа чара ошамаган, вакытында башланмаган, кирәк иде иртәрәк, кирәк иде башка мәйданчыкта, башкача структурада уздырырга кирәк иде, һәм башкалар. Һәм бу нигездә нормаль күренеш дип уйлыйм, чөнки без һәрберебез бик төрле, һәм бу шундый хаос дөньяда төрле кешеләр булып та ниндидер гармония, ниндидер уңай уртак фикергә килү ул бик кыен, һәм бәлки ул мөмкин дә түгелдер, ләкин минемчә аңа омтылырга кирәк, һәм ниндидер тышкы факторларга да шулай булырга тиеш иде. Миңа кирәк күбрәк, мәсәлән, ниндидер уңай әйберләргә үземнең игътибарымны юнәлтергә, һәм мин стресс үзем кичергәндә нигездә сайлыйм ниндидер шундый юлны. Мин аны ничек әлеге ситуацияны хәл итәргә тырыштым дигән фикерне куатлап торам үземдә. Һәм мин әгәр дә мөмкин кадәр эшләгәнмен икән, ләкин ситуация үзгәрмәде, миңа бу стресс кирәк түгел. Һәм шәһәрдә яшәгәндә бу кагыйдәне минемчә онытмаска кирәк. Ул бик вак-төякләрдән дә башлана, әйтүемчә, соңга калулар, вакытына туры килмәү, талашулар, тагын ыгы-зыгылар булып тора. Ләкин минемчә бүгенге көндә дөньяда болай да бик күп начар хәбәрләр килеп тора, һәм үзеңнең менталь сәламәтлегеңне кайгыртырга кирәк, кешенең менталь сәламәтлеген кайгыртырга кирәк, һәм стресс ул продуктив хис түгел, шуңа күрә күбрәк ничектер мәхәббәт арттырырга, уңай хисләр үзеңдә булдырырга кирәк дип уйлыйм. Казанга килгәндә, гомумән мин Казанга килгән кеше. Мин үзем Чаллы кызы. Казанда мин 5 ел укыдым, аннары 3 ел Чаллыга китеп алдым, һәм менә кире Казанга кайттым. Һәм мин элек уйлыйдым, Казан ул бик зур шәһәр, аеруча кечкенә чакта, шундый баш кала. Аннары инде аралаша торгач, бик күп сәяхәт иткәч, ничектер Казанның барыбер аның кадәр зур шәһәр булмыйча, ләкин ниндидер масштабны саклап та, ниндидер шундый ламповый форматы булган шәһәр. Һәм Казанлыларның менталитеты ул әлбәттә бар, ул аерыла. Һәм мин аны бик тискәре дип бәйләмәсем, уңай дип бәйләр идем. Һәм үземнең тәҗрибәдән чыгып, менә Кабан күлендәге чараларны оештырудан Казан халкы ул бик игътибарлы, ләкин бик үк таләпчән түгел кебек миңа. Чөнки Чаллыда халык ныграк таләпчән. Ниндидер ситуация барлыкка килсә, ул урбанистикага бәйле дә, бездә аны ничектер активрак куәтләп чыгалар. Монда инде ничектер әйе булды, мин негатив комментарий калдырам, һәм шуның белән тамам кебек миңа. Ләкин Казанлыларның шундый бер ягын
күреп алдым. Алар ничектер хиссияткә күбрәк игътибар итәләр. Мәсәлән, чараларны оештырганда да Кабан күлендә алар ничектер техник якларга түгел, ниндидер кеше арасындагы мөнәсәбәткә игътибар итәләр. Мәсәлән, анда бу чыгыш ясаучы кеше кәефсезрәк иде багай дип. Менә ничектер борчылу бармысың инде. Кичәдә бер ситуация булды. Бер сәрхуш узып бара. Мин Ташкенттан кайткан бер кыз белән әңгәмә корып утырабыз. Мин инде ничектер күбрәк сөйләп киттем. Һәм шул сәрхуш килеп безгә әйтә: "Син аңлыйсыңмы?" ди. Бәлки бу кызның да сөйлисе киләдер. Син күбрәк сөйлисең, сиңа ишетә белергә өйрәнергә кирәк. Менә шундый ситуациялар һәрдаим булып тора. Һәм казанлылар нишләптер килеп, шундый үзләренең тормышларын сөйләргә яраталар. Шундый бик алар теге менталь яктан бик нечкә кешеләр дип әйтер идем. Һәм бәлки бу якка игътибар итәргә кирәктер. Чөнки шулай ук менә Питердан кайткан бер таныш кызым белән аралашкан идем. Аларда бик популяр ниндидер социаль хезмәткәрләр белән ачык һавада чаралар оештыру. Мәсәлән, анда ничек беренче ярдәм күрсәтү остаханәләре уза, ниндидер зур фестивальләр кысаларында. То есть ул бик тәмле соус астында бирелә һәм нигездә син кешегә ярдәм итә алырдай ниндидер күнекмәләрне белү әйбәт булыр иде һәм алар аны шундый популяр форматлар аша җиткерәләр. Шулай белән хәзер менә Ширек күлдә атна саен психолог белән очрашулар була һәм ул бик популяр чара. Аңа һәрдаим 70ләп, 100ләп кеше килә һәм бу казанлыларның моңа ихтыяҗы булганлыгын күрсәтә. Һәм стресска каршы булган ниндидер шундый форматларның шәһәр киңлегенә чыгуы бик файдалы булыр иде. Ундыр визуаль яктан да булса, ниндидер чаралар форматында да бик әйбәт булыр иде. Мәсәлән, без хәзер Кабан күлендә связь командасы белән оештырабыз татар теле клубы, ләкин без анда интеллектуаль темаларны күтәрәбез. Мәсәлән, ничек донор булырга, социаль эшләрдә ничек менталь сәламәтлекне сакларга. Һәм шулай Кабан күлендә менә хәзер ябылды Ярбойның бер өлеше. Һәм шулай барьерларда, мәсәлән, без язабыз, анда катгый узарга ярамый, монда куркыныч, кирмәгез дип түгел, ниндидер кеше телендә сөйләшәбез. Әлегә менә, мәсәлән, экспертиз бара, мәсәлән, йога башка урынга күчте. Әйдәгез менә яки күрсәтәбез картада менә юлны моннан узарга мөмкин дип. Әлбәттә, кеше беренче тапкыр моның белән күрешкәндә кешедә стресс туа, нишләп Ярбойны япканнар, миңа хәзер моны узарга кирәк. Ләкин ничектер кеше телендә сөйләшкәндә, ул барыбер ничектер уңай эмоция тудыра. Шуңа күрә, минемчә, шәһәр киңлегендә кешене кайгыртучы әйберләр булса бик әйбәт булыр иде. Һәм минемчә, хакимият тә, кешеләр дә онытмаска тиеш. Шәһәр ул беренче чиратта кешеләр өчен. Барысы да безнең өчен ясала һәм ул астан инициативаларда булырга мөмкин, ниндидер берләшмәләрнең, анда фондларның менә минем шушы чара оештырасым килә дип чыгулар һәм шулай ук инде әлбәттә хакимият дәрәҗәсендә дә. Ләкин хакимият кайвакыт ишетми калалар, белми калалар. Шуңа күрә инде менә шушы чиракта ниндидер астан инициативалар алар бик ярдәм итә, тулы картинаны булдырырга. Шуңа күрә минемчә психологик сәламәтлекне кайгырткан әйберләр шәһәр киңлегендә бик тә кирәк. Һәм автор әлеге китапта 2001 елның 10 сентябрендә була әле, 11 сентябрендә Нью-Йоркта игезәк башняларга самолет бәрелү очрагын турында яза. Анда бик күп кеше үлә. Һәм ул чордагы иң куркыныч террор очрагы була. Бик күп кешенең хәтеренә кирип кала һәм бик күп кешедә анда турыдан туры, анда булмаса да, хәтта просто менә ул вакыйга турында телевизордан гына караган кешеләрдә дә посттравматический синдром барлыкка килә. Һәм менә шуңа бәйле ул курку һәм тревога турында фикер йөртә. Да, шундый кызыклы күренеш куркуга бәйле рәвештә. Ул кеше курка икән, менә Нью-Йоркта бу хәл булганнан соң
курку бүтүн кишиде барлыкка килә. Һәм анда иң нык курку автор язуынча ул урлаудан курку. Ну, сине урларлар дип курку. Һәм шушы теракттан курку. Ниндидер теракт булар дип курку. Шушы куркулар бар балаларда, һәм алар табигый рәвештә күчәләр әти-әнидән. Һәм ул бик күп кешеләрдә, барлык кешеләрдә диярлек булар күзәтелә. Һәм автор язуынча куркуның кызык үзлеге ул бүтүн эмоцияларны блокирует һәм кеше үзен бик нык тәңгәлләштерә, тиңдәшләштерә башлый үзенең милләте һәм үзенең килеп чыгышы белән. Шуның нәтиҗәсендә аның дөньясында ул радикальракка әйләнә һәм аның дөньясы анда ак-кара барлыкка килә. Һәм ул китерә киресенчә тагын да күбрәк шушы милләтчелеккә, милләтчелек хисенә, радикаль милләтчелек хисенә һәм шуннан арта экстремистлык һәм киресенчә шушы террорлар тагын да шушы курку хисе аркасында. Һәм шушыннан тагын исемә төште, ул табигый рәвештә инде хатын-кызлар шәһәрдә ешрак курку хисе кичерәләр дип яза. Һәм бу табигый дә инде. Әмма статистикага күз салып, статистик мәгълүматларны китерсәң дә, менә чынлыкта менә шушындый хәлләр сирәк була. Алар менә шушындый, анда белмим, айга бер була дип кенә әйтсәң дә, ул курку кимеми. Алар бит була. Алар була. Чираттасын Пропорцияларга шулай бүлеп караганда, ул әйтергә тели инде, менә шул потенциаль күз алдына китереп курку күпкә зуррак статистикага, түгел соннарга караганда. Һәм чөнки курку бит акылга бирешә торган әйбер түгел. Ул һәрвакыт зуррак чынбарлыктан. Әйе. Һәм хатын-кызларны, иратларны бүлеп караганда, чынлап та менә шундый куркыныч хәлләргә эләгү ихтималы иратларның җәмәгать урыннарында зуррак, ягъни җир асты юлларында, метрода, ниндидер тукталышларда, мисал өчен караңгы вакытта, хатын-кызларның урамда түгел, йортта күпчелек хатын-кызлар насилиягә, көчләүгә дучар булалар өйдә вакытта, якыннары тарафыннан. Ну, безнең шәһәрдә, миңа мәсәлән, куркыныч кич белән йөрергә кыз кеше буларак ни өчендер. Элек мин андый курку хисе кичермәйдем, бер кайчан да булганы юк иде. Быел башланды, бәлки шушында күчкәч башлангандыр ул. Чөнки ниндидер иратлар нәрсәдер әйтеп китәләр миңа һәрвакыт. Гәрчә мин үземне берничек тә вызывающий тотмыйм, мин игътибарны җәлеп итмим урамнан узып барганда. Һәм шәһәрдә хатын-кызлар өчен бик зур стресс чыганагы иратларның үзләрен шушылай тотулары кебек тоела миңа. Ул әлбәттә барлык иратларга хас түгел, ул бәлки алар бик әздер әле сон буенча андыйлар. Әмма ешкына син үзеңнең физик яктан көчсезрәк икәнне аңлый турып, син ул хәлләрнең әз булуын белсәң дә, синең ниндидер бәрелешү килеп чыкса, син үзеңнең җиңеләчәгеңне алдан ук ничектер беләсең кебек, чыга алмаячагың ул ситуациядан. Шуңа күрә курку көчлерәк. Менә моны ничек хәл итәргә? Менә шушы кызык сорау миңа. Монда минем күз аллавымда идеаль вариантта ул иратлар һәм хатын-кызлар каршылыгы дип караса, алай бүлү дөрес түгел инде. Иратлар да көчләүгә дучар булалар. Бу турыда сөйләшмибез. Әмма хатын-кызлар ешрак. Монда шул курку тудыра торган
поведение вәкилләре белән сөйләшергә кирәктер инде беренче чиратта. Алар белән эш итәргә кирәк. Ягъни бу очракта менә шундый үтеп барган кызларга кыс дип әйтә торган, анда танышырга тәкъдим итә торган, үзләрен агрессив тота торган иратлар белән эш итәргә кирәк. Ягъни төп сәбәп белән эшләргә. Әмма еш кына мин моны начар дип әйтмим, әмма дөресрәк булыр иде иратлар белән шалып барылса, хатын-кызларга ярдәм итү теләге белән шундый психологик ярдәм үзәкләре оештырыла. Мин теге гаилә эчендә насилие белән очрашкан хатын-кызларга ярдәм турында әйтмим. Мисал өчен, шундый приложениялар бар, син автобустан төшкәч тә автобус тукталышына алып килә торган такси чакыру мөмкинлеге, ниндидер караңгы юлларда кайтканда син шалтыратасың билгеле бер номерга инде, һәм юл буе синең белән сөйләшеп кайта кемдер. Яки ниндидер кафеларда бар шундый, мисал өчен анда бәдрәф ишегенә ички яктан язылган була, әгәр дә син менә хәзер свидание вакытында үзеңне куркынычта кебек хис итәсең икән, официантка менә шушы сүзне килеп әйт, ул сине арткы яктан чыгарып, такси чакырып кайтарып җибәрәчәк дип. Менә шундый әйберләр инде. Әмма феминисткалар сүзләренчә бу симптом белән эш итү, ягъни иратлар аңа карап кына үзләрен тәртиплерәк тота башламаячаклар. Хатын-кызлар шулай ук элеккечә куркыныч астында калуларын дәвам итәчәкләр. Тик бу барбер бераз хатын-кызларга үзләрен иркенрәк һәм тынычрак хис итәргә ярдәм итә торган әйбердер инде. Мисал өчен, мин көн саен диярлек метродан кайтканда 1 юл белән кайтам фатирга, һәм анда 1-2 урын бар, бөтенләй яктыртылмый торган. Һәм ул минем өчен иң куркыныч урыннар. Ул ишек алларда түгел ул, анда ниндидер агачлыклар, анда ташлар, кайбер кеше чүп ташлый анда, кыскасы сәер генә урыннар. Һәм андый җирләргә җиткәндә мин гел телефонны алам һәм кем беләндер сөйләшкән рәвеш чыгарам. Һәм ул миңа тынычлану хисе бирә. Мин кайвакыт чынлап та кемгәдер шалтырата алам, әмма ешрак мин шулай телефонны алам. Бәлки ул минем проекциядер, әмма бәлки мин уйлап чыгарамдыр, әмма бер-ике тапкыр минем булды шундый ситуация. Ортан ниндидер бер ират бара иде, һәм мин телефонда сөйләшә башлагач, ул миңа иярүдән туктады шикелле. Бәлки ул башка юл белән барырга теләгән булгандыр, белмим. Һәм соңгы вакытта, белмим нәрсәгә бәйле миндә андый курку барлыкка килгәндер, мин иратлар белән бергә лифтка керергә курка башладым. Һәрхәлдә моңарчы миндә андый курку юк иде бөтенләй. Әлегә аңлап җиткермим аның каян барлыкка килгәнен. Һәм мин барбер керәм. Мин бер кашанда кермичә калганым юк үземнең куркуыма карап. Уйлыйм инде, мин әгәр дә бөтенләй сәрхүшләр булса, мин кермәячәкмен дип, әмма андый очрак булганы юк әле лифт янында. Кергәндә мин кулыма ачкычны кысып тотам, иң очлы ягы белән. Инде шулай. Ул менә бу бит инде шулай шундый хронический стресс, син гел лифтка кергәндә менә бай бернең уйларга мәҗбүр. Һәм ниндидер уңайлырак позицияга басырга, пычмаккарак, яның белән артың белән басмаска ул иратка әзер булырга. Кайвакыт мин шулай кайтканда зонтикны кысып тотам. Чөнки ул шактый каты минем, сугырга кирәк булса, мин уйлыйм, башымда 1001 сценарий күз алдыма китерде мин шулай фатирга кайткан вакытта. Ничек койчына сугырга, нәрсә эшләргә, менә булар потенциаль маньяклар булып чыксалар, яки просто неадекват кешеләр булсалар, мин һәм менә бу зонтик белән койсының койчына беренче сугырга тиеш дигән әйберләр. Һәм ул бер яктан бәлки чынлап та кирип каладыр башка һәм ярдәм итер, ала сакласын инде кирәге чыкса. Әмма ешрак ул шундый үзеңнең ресурсларыңны һәм энергияңны бушка әрәм итү кебек, чөнки ул бик күп хәлне ала, бик күп көчне ала, һәм син кайтып кергәч шундый пронесло. Миндә шундый ди туды, аналогия туды. Мин урманга баргач, мин белеп бетермим анда кайсы йырткыч хайваннар бар икәнен. Анда селәүсен булырга тиеш, әмма авыл легендалары буенча анда кайвакыт бүре һәм аю да килә. Һәм төлке күренә, төлке бик еш күренә. Һәм мин ниндидер, мин бик яратам урманның кыргый урыннарында йөрергә. Кайвакыт ниндидер ят, катырак, кыштырдаган тавыш ишетсәм, мин күз алдына китерәм. Кайсы урыннан тутып буырга ул бүрене. Бер якта мин аны үтерәсе дә килми бит. Бу уже минем күз алдымда. Каршыма чыкты уже бүре. Кайсы җиреннән тутсам, ул миңа ташланса уже, ничек тутсам, аңа уңайсызрак булачак һәм мин точно җиңәчәкмен.
менә шул күз алдына килде кыскасы. Син ошкысына әйткәч. Шулай кешеләрдән кызыккан жанрларга кирип киттек. Булай менә шулай алдан ук әзер булып тору минем иратлар турында начар фикердә булу миңа ошамый. Мин үземне менә булай гомумиләштерергә теләмим. Әмма котыла да алмыйм менә булай бердән. Чөнки минем әйләнә тирәмдә иратлар барысы да искиткеч, барысы да диярлек. Әтегеләре калганнары шундый туташ маргиналь котлам шикелле минем күз аллавымда. Минемдер. Син алар белән турыдан-туры кисешмисең, әмма син аларның бар һәм куркыныч тудырырга мөмкин икәнлекләрен белеп торасың. Һәм мин инде кайчаннан бирле уйлап куйдым, инде перцовка алып коярга кирәк дип, яки шокер алып коярга кирәк дип. Һаман нәрсәгәдер сузам әле моны, алып коярга кирәк. Сразу бокска йөрергә кирәк. Или башка бер сугыш. Ну, аның зыяны юк инде, әлбәттә, тәнне нык тотырга кирәк. Бик әйбәт. Әмма шулай ук ниндидер радикаль әйберләр дә кирәктер дип уйлыйм. Ну, радикаль дигәнем менә шул перцовый баллончик анда, шокер. Ну, мин чынлап әйтәм, минемчә хатын-кызлар, һәр хатын-кыз да булырга тиеш шулай бер. Миңа сәер просто без шушының турында уйларга мәҗбүр булуыбыз һәм ну, чынлап Без шулай кирип киттек инде һәм теге феминистик нигә юнәлешкә бу бер турында сөйләшеп утыруыбызны әйтәм инде. Шәһәрдәге стресстан. Ну, без хатын-кызлар буларак уйлыйбыз инде, әйе. Һәм безнең хатын-кызлар, безнең оператор хатын-кыз, ике сөйләүче хатын-кыз, һәм тагын гүзәл дә хатын-кыз. Әйе. Хатын-кыз чыгарылышы. Ярар, бу темага кирип китсәң, чыгып булмый бу әйбердән. Җинескә бәйле үзенчәлекләр турында. Китапка кайтырга кирәк. Монда шулай ук автор кузгата миграция мәсьәләсен дип әйтәм, гомуми итеп алганда. Шәһәрдән китүчеләр һәм шәһәргә килүчеләр турында, һәм шәһәргә читтән килүчеләр турында сүз йөрткәндә, ул аңлавымча бик уңай карашта бу әйбергә. Һәм алар белән активрак эш алып барырга, аларны шәһәрнең иҗтимагый тормышына яхшырак чакырырга, тартырга һәм бергә эш алып барырга кирәк дип белдерә ул. Шулай эшләгәндә, төрлелек булганда һәм милләт ягыннан төрлелек булганда, һәм кызыксынулар ягыннан төрлелек булганда, шәһәр аңа ачык булса, шәһәр аларны бергә шулай үреп алып бара алса, менә ул кеше өчен яхшы шәһәр дип белдерә. Төрле кешеләрне берләштерә ала торган шәһәр. Һәм менә минем шундый уй килгән иде башыма, мин сиңа әйткән идем инде. Мисал өчен Таҗикстаннан, Үзбәкстаннан килгән кешеләргә карата ниндидер тискәре караш бар бит инде, бераз. Бераз гына түгелдер дә инде ул бәлки. Түбәнсетеп карау, аларны кабул итмәү һәм айрым атамалар белән эндәшү инде аларга карата. Һәм ну менә бу эмоцияларны алып атып, объектив карасаң, ну чынлап та бит инде кайберләре аларның үзләрен бик ни тоталар. Автобуста кычкырып сөйләшәләр мисал өчен, ешрак инде. Видео карыйлар телефоннан кычкыртып, үзләренең мөнәсәбәтләрен ачыклыйлар кычкырып. Һәм мин шулай уйлап куйдым. Бу бит инде, ну бер яктан әйтәсе килә, бу шундый әдәпсезлек дип. Икенче яктан мин уйлап куйдым. Менә бу читтән килгән кешеләргә шәһәрдә мөнәсәбәт алдан ук шундый заведомо начар, тискәре. Алар белән әле аралашып та карамыйча, син керәсең ишектән, син уже начар. Всё. Син шушы илдән килдеңме? Син начар. Булды. Мөһим түгел синең нинди икәнең. Һәм балага гөл төртеп торганда, син булдырмыйсың, син аны аңламыйсың. Ул бит инде еш кына ул бит инде бер кашан да үзенең мөнәсәбәтен үзгәртмәячәк, яхшы якка таба. Син башына сугып торсаң. Еш кына киресенчә ул шундый показательно шул начар якларын күрсәтә башларга мөмкин, аның начар икәнен белә торып. Һәм бу ул бит әле бала гына түгел, әгәр сиңа әйтеп торсалар, син менә шушындый дип.
Син бит аңа ышанасың. Әйе. Һәм син моны үзеңнең начар ягың дип түгел, ә үзеңнең ниндидер үзлегең дип кабул итәсең. Әйе. Мин менә шушындый. Әйе. Һәм син Димәк, табигый миннән шушындый менә халык көтәләр. Һәм мин үземне шулай тотам. Бездә читтән килгәннәргә шәһәр колач җәйп каршы алмый. Ул аларны әлбәттә кертә. Рәхим итегез. Менә сезгә эш, әмма без сезгә азрак түләячәкбез. Без квартираларга кергәч сөйләшәсезрәк булачак. фатирларга кергә кыенрак булачак. Сез начаррак шартларда яшәячәксез. Әмма безгә эшче куллар кирәк, шуңа күрә рәхим итегез. Менә шундый мөнәсәбәт. Ниндидер шәһәрнең иҗтимагый тормышына, мәдәни тормышына чакыру юк дәрәҗәсендә. Юкка, чөнки минем искә төште, ак әби бар инде безнең авылда. Ул күптән түгел әйткән иде, ул сөйләгән иде миңа безнең нәселнең килеп чыгышы турында. Һәм шунда сүз арасында гына әйткән иде, бер яктан ул булган килеп утырган, читтән килеп утырган кешеләр. Минем әбинең туганнары инде, аның алдагы нәселе. Һәм ул әйтә, менә читтән килгән кешеләр һәр вакыт шулай була. Алар ниндидер бүтән төрле эшләр эшли беләләр. Һәм алар эшкә ничектер бик күп төрле эшләр эшли беләләр. Һәм шунлап та шулай, һәм без юкка кабул итмибез ул кешеләрне. Алар безне бик күпкә өйрәтә алырлар иде. Әйе, алар безне, без аларны. Менә әле генә уйлап куйдым. Ну, бу кисәк кенә башка килгән әйбер инде, бәлки ниндидер кешеләрне чакырып, мәдәни алмашу кебегрәк нәрсәләрдер эшләргә кирәктер элементарында. Табигатькә чыгып, нәрсәдер пешерергә анда мисал өчен, ниндидер остаханәләр уздырырга, алар безне нәрсәгәдер өйрәтсеннәр. Һәм алар үзләрен кирәк итеп тойсыннар бу шәһәрдә. Чөнки мин бик бүтән кешегә тигез карарга тырышсам да, мин котыла алмыйм менә ул стереотиплардан. Мин әлбәттә аны ачыктан-ачык белдермим бер кешегә карата да. Әмма мисал өчен менә берсендә автобуста барам, бер егет белән бер кыз. Һәм мин сиңа моны сөйлим, бу ситуация турында ничек мин сөйләдем башта бу булгач та. Барам мин автобуста, минем янда бер үзбәк егете белән бер үзбәк кызы. Кыз эндәшмичә басып тора, ә бу үзбәк егете кычкырып сөйли, бик эмоционально, бик хискә бирелеп, һәм авызыннан начар ис килә, дидем. Мин моны сөйләдем дә, соңына уйлыйм, нәрсәгә мин аның үзбәк егете булуына игътибарны юнәлдердем. Монда төбәй бер аның авызыннан начар ис килүе. Мин шулай дип сөйләдем, как будто татарларда, я русларда бу сирәгрәк очрый торган күренеш. Ну, просто әгәр дә ул башка милләт вәкиле булса, бәлки мин менә аның милләтенә игътибар итмәстә идем. Ә монда мин шулай итеп аерып әйттем аны, как будто бу табигый инде дигән шикелле. Һәм мин шундый ачуым чыкты үземә менә шулай уйлаганга. Әмма аннан котылып булмый, чөнки ул бөтен җирдә, ну әлбәттә син аны контрольдә тота аласың. Үзеңне әкренләп тәрбияли аласың, әмма ул бөтен җирдә. Миңа калса ул табигый, чөнки алар читтән килгән. Һәм без бар чит әйбергә ничектер Отама бирәсе, беренчедән ул безгә аңлашылмый торган әйбер. Һәм без бездән нидер курку, катыш соклану, катыш җирәнү уята кебек. Менә мәсәлән, менә син инопланетянин белән очрашсаң, ул шундый хисләр уятыр кебек. Менә аның мәсәлән тиресе юк, ди, анда еланныкы кебек ди аның тиресе мәсәлән. Һәм син менә берәр инде ямсызрак бөҗәк белән очрашканда анда шундый нәрсәдер була бит инде. Ул бит ул начар дип түгел, ул ничектер ул чит һәм ул сиңа таныш түгел. Миңа калса, менә ул кешеләр безгә чит, алар безгә таныш түгел. Алар монда килделәр һәм чит булгач, без ниндидер начарлык эзлибез кебек. Һәм
ниндидер рослау Хәтта үзебезнең. нейтраль булса да, ниндидер атау, исем бирү теләге бар инде менә. Ул шул милләт вәкиле дип әйтү нәрсәдер ул кеше турында сөйләгәндә инде мисал өчен. Чөнки ул безнең өчен чит. Әмма әйе чит әйбергә шикләнеп карау һәм курку табигый әйбер менә әле генә искә төште. Әдәбият белгече филолог Юрий Лотман культурный кеше белән некультурный кешенең аермасын әйтә. Әйдә татарча әхлаклы кеше дип әйтик инде бу әйберне. Әхлаклы һәм әхлаксыз кешене ниндидер яңа үзенә таныш булмаган әйбергә реакциясы һәм мөнәсәбәтенә бәйле рәвештә. Әхлаклы кеше яңа әйбер күрсә, ишетсә, мисал өчен чит телдә сөйләшкән кешене ишетсә, ул аңа просто игътибар итә. Ул уйларга нинди кызык тел дип анда мисал өчен нәрсә турында сөйләшәләр икән алар дип, яки бөтенләй ул аңа, нитми инде. Ябышмый ул әйбергә, игътибарын белән ябышмый. Ниндидер сәер киенгән кешене күрсә мисал өчен ул интересно дип уйлап куйга мөмкин. Кем икән ул, нәрсә белән шөгыльләнә икән ул һәм башкалар. Кыскасы, анда шундый табигый, тере кызыксыну барлыкка килергә тиеш. Яки битарафлык инде. Әхлаксыз кеше очрагында анда бик көчле курку барлыкка килә һәм ул аннан читләшергә, качырга тели һәм аны дошман итеп күрә. Менә иң төп билгесе Ниндидер гаепләү барлыгы. Гаепләү һәм ул миңа начарлык эшләргә тели. Чит телдә сөйләшкән кешене ишетсә, ул минем турымда сөйләшә, ул минем турымда начар фикердә. Шундый параноик уйлар барлыкка килә кешедә. Һәм аның өчен үзенә таныш булмаган чит, сәер, бүтән әйбер һәм кеше ул душман. Кемдер хәтерләтәйме? Ярымда кирип китмәйин. Кыскасы менә шул. Һәм мин үземдә дә кайвакыт сизәм, курку һәм таныш булмаган әйбергә карата арка белән борылып басу теләге. Әмма кәефем яхшы булса, ул бит үзеңне дә кабул итмәү күпмедер. Менә мин үземне матур итеп хис итеп чыгып киткәндә урамга, шундый яхшы кәефтә, үземә ышанып чыгып киткәндә, миңа башкалар да кызыклы. Чит булса да ул миңа танымасам да, сәер булса да минем аның белән сөйләшәсе килү теләге уянырга мөмкин, һәм аны өйрәнәсе килү теләге. Мин менә булай итеп чыгып китсәм, эшләгән эшем дә әллә нәрсә түгел инде шунда, ни дип миңа башкалар да шундый, менә аларны да этәсе килә бөтенсен. Алар булдырмыйлар, алар ямьсез, алар чит, мин аларны кабул Бу итмим. бит шундый сәер, бу как будто без беләбез бу дөнья нинди һәм без беләбез анда ничек яшисә икәнен дигән шикелле. Чынлыкта без бит белмибез. Без бит монда килдек өйрәнергә һәм шул чит әйберләрне күрергә бөтенесен. Без бөтен нәрсә гадәттәгечә кебек тотабыз. Һәм менә шулай гына булырга тиеш. Һәм навязывать итү теләге барлыкка килә шуңа. Юк. Ул бик күп төрле. Без белмибез бу дөньяның нинди икәнен. Һәм шуңа күрә разнообразие, төрлелек Ул һәрвакытта сәламәтлек. Әйе, ул мөһим, ул кирәк, ул сине тәрбияли һәм үстерә. Әйе, кызыклы итә бөтен әйберне. Ялгызлык турында ул әйтә, зур шәһәрләрдә бер үзе генә яшәргә теләүче кешеләр саны артканнан-арта бара ел саен. Һәм архитекторлар, шәһәр төзелеше белән шөгыльләнүче кешеләр моны исәпкә алып, шундый бер кеше өчен генә уңайлы шартларны исәпкә алып төзиләр инде фатирларны, планировканы шулай ясыйлар. Ул аны ничектер бик гайбәт әйбер түгел дигән шикелләргә әйтергә тели инде кешеләрнең ялгызлыкка омтылуы. Әмма шул ук вакытта моның ул кадәр начарлыгы да юк шикелле, чөнки әгәр дә кеше шул фатирыннан тыш вакытта ниндидер берләшмәләрдә катнаша, шәһәр тормышында актив катнаша ала икән, ягъни үзен кирәкле һәм мөһим итеп тоя икән, башкалар белән элемтәгә керә икән, аның бер үзе генә яшәүеннән бернинди куркыныч юк шикелле. Һәм ул менә идеаль шәһәрнең формуласы искә төште. Идеаль шәһәрдә кеше булдыра алганча күбрәк вакытын урамда үткәрергә теләргә тиеш, вне дома. Ниндидер анда шулкадәр кызыклы булырга тиеш урамда. Паркта ниндидер чаралар, һәм якында гына анда ниндидер театр бар, ул анда барып килә. Өй коракны кайта шикеллерәк килә. Миңа калса безнең үзәктә шулайрак кебек. Без дә шулайрак яшибез бит инде.
Юк, мин яшәгән районда алай түгел. Ә менә үзәккә чыгып китсә, минем чынлап та шулай. Ну без дип әйтүем менә теге иҗат белән шөгыльләнүчеләр, ниндидер тон чараларга йөрүче кешеләр, без һәр хәлдә иртән чыгып китәбез һәм йокларга кайтабыз фатирга. Һәм чынлап та кызык менә без монда йөргән урыннарда. Әйе. Анда чынлап та ниндидер мавыктыргыч движуха бар. Кыскасы менә искә төште. Камил шәһәр кешене урамга чакырырга тиеш, кызыксындырырга тиеш. Йорттан тыш даирә белән, тирәлек белән. Бу китап чынлыкта бик артык күп әйберне искә алып язылган. Һәм без монда бөтенләй уйларга кирип киттек сөйләшкән вакытта. Әмма төп әйберләрне искә алдык дип уйлыйм. Шуңа күрә кызыксынсагыз, интервьюларда бик күп монда бу китапны укырга киңәш итәм шәһәрдә яшәгән кешеләргә аеруча. Ул үзеңдә аңламыйча йөргән кайсы бер фон дәрәҗәсендәге стрессларның сәбәпләрен күрергә ярдәм итәргә мөмкин. Һәм ул чынлап та шәһәргә ярату белән карарга ярдәм итә. Чөнки менә соңгы арада мин шәһәрне җенем сими башлаган, күрә алмый башлаган идем. Минем хәтта күченәсем килә иде һәм мин җитди уйлыйдым бу турыда. Бүтән шәһәргә күченү турында. Миңа бик ямьсез булып тоела башлаган иде бу кешеләр, бу мөнәсәбәт. Китапны укыганда, укый башлагач ук мин бик күп нәрсәне аңладым. Бик күп нәрсәне нәрсәгә дөрес карамаганымны аңладым. Бик артык субъектив караганымны аңладым. Һәм ул мине йомшартты шәһәргә карата. Мин яңадан ярату уянды. Шәһәрне, менә бу китапны укыганча кадәр шәһәр минем өчен ниндидер хаос халәтендәге агым кебек тоелса, аңсызлык халәте ниндидер, контрольдә тота алмый торган әйбер кебек тоелса, автор әлеге китапта шәһәрне шулай структурирует, җыя, киштәләргә тарата, һәм ул аңсызлык катламындагы әйбер аң катламына чыга, һәм син күп әйберне аңлый башлыйсың нәрсәгә. Менә бу шулай эшли һәм мин бу очракта нәрсә эшли алам. Тагын бер кызык әйбер, ул психолог буларак игътибар итә бик нык. Менә син әйттең бит, ул аны начар дип күрсәтми дидең, ялгызлыкны. Юк, ул начар итеп күрсәтә, ә мин аны алай күрмим дидең. Менә ул психолог буларак аңа шулай карый кебек. Мин моңарчы, мин һәр вакыт теләйдем ялгыз булырга, һәм миндә ниндидер ихтыяҗ бар, әмма ахрысы психологик күзлектән ялгызлык ул начар. Ул кешене киресенчә үз эченә батырга мәҗбүр итә, үз эчендә казынырга, һәм аңа яшәү рәхәт булмый алай. Һәм шәһәр ул искиткеч дәвалау чарасы, именно шәһәрдә урамда булу. Шәһәрдә кешеләр белән аралашу, шәһәрнең дидер иҗтимагый тормышында катнашу, әз генә булса да, паркларда йөрү инде һич югы. Һәм кешенең зур өстенлеге. Социаль хайван һәм аңа бик кирәк бергәлек, бик кирәк аралашу һәм үзен кирәкле, мөһим итеп тою. Шәп урын шәһәр. Да, яшәгез шәһәрләрдә. Мин үземнең авылда да, шәһәрдә дә яши алуым белән бик бәхетле итеп тоям. Чөнки мин тегендә дә монда йөри алам. Икесеннән дә шундый плюсларын суырам. Вот. Шәһәрдә туып, авылда туып, шәһәргә китеп, шулай авылга кайтып китеп йөрүче кешеләр иң бәхетле һәм бик күп мөмкинлекләргә ия. Әйе. Шуның белән шул. Мин инде үземнең Инстаграмда сораштыру узырган идем, сезнең өчен шәһәрдә иң зур стресс чыганаклар нәрсә дип. Тик шулай да сездән дә сорыйм. Нәрсә сезне аеруча нык борчый, еш борчый, һәм сез үз фикерегезчә ул әйберне ничек хәл итә алабыз дип уйлыйсыз? Языгыз. Шуның белән шул. Сау булыгыз.